Эфирда хабарлар программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кич, хәзер булачак темалар хакында кыскача. Фатирларда яңа казаннар булырмы? Пенсионерлар күп монда. Ни өчен Сарман районы Җәлил бистәсе халкы 2 контурлы газ казаннарына күчергә ашыкмавын Филүзә Хәмидуллина күреп кайтты. Яңа җыллык сезонына шортлаган турба белән керәләр. Вот до сих пор капает, сколько это капать, сколько будет сушиться, я не знаю. Фатирларга хәзер кем ремонт ясар? Түбән Камада яшәүчеләр җавап эзли. Бу хакта Нияз Рахман. Ни өчен Казанның Салават күпере микрорайонында 2 йортта электр үткәргечләр бөтенләй үткәрелмәгән. Первое, с чего мы начали, с устранения данных дефектов. Мәсьәләгә Руслан Хусаинов ачыклык кертергә тырышты. Ярты гасырлы уку йорты. Университет стал узнаваемым во всем мире. Казан дәүләт энергетик университеты үзенең 50 еллыгын ничек билгеләп үтте? Айзат Шаймарданов репортажында. Халыкка дәүләт хезмәте күрсәтүнең яңа алымнары барлыкка киләчәк. Алар Сингапур үрнәгендә тормышка ашырылырга мөмкин. Бүген Татарстан делегациясенең бу илгә эшлекле сәфәре төгәлләнде. Анда алдагыларына караганда күбрәк нәтиҗәләрек һәм файдалырак дип бәялиләр. Рөстәм Миннеханов Сингапурның премьер-министры Ли Сянь Лун белән дә очрашты. Татарстан бер шәһәрле дәүләттән нинди яңалыклар алып кайтуы турында Айзат Шаймарданов. Бу электрон хөкүмәт программалар һәм дәүләт хезмәте халыкка цифрлы рәвештә күрсәтелә. Моның өчен махсус министрлык Сингапур технологик үсеше агентлыгы җавап бирә. Рөстәм Миннеханов аны игътибар белән карый. Татарстанның да бу өлкәдә эшләнгән эшләре бар бит. Начиная с 2016 года у Сингапура произошел очень сильный скачок. 2016 елдан Сингапурда зур алга китеш булды. Татарстан бу тәҗрибәне өйрәнә, чөнки монда безнең өчен файдалы эшләр бар. Бу Татарстан делегациясенең Сингапурга иң бай сәфәре булды. Безгә цифрлы икътисад, инвестициялар җәлеп итү мәсьәләләрен өйрәнергә ярдәм итә. Сингапурның алдынгы технологияларын Татарстанда ничек кулланырга мөмкин? Сингапур Россия эшлекле форумында да шул хакта сөйләштеләр. Россия хөкүмәте рәисе урынбасары Максим Акимов Татарстанны билгеләп үтте. Мы видим Сингапур как очень перспективную площадку российского присутствия. Без Сингапурны Россия өчен яхшы майданчык дип саныйбыз. Зур көндәшлек булган җирдә шундый акыллы логистик үзәк булдыра алу бу сезнең зур уңышыгыз. Безнең хезмәттәшлек аерым проектларын тормышка ашыру белән дәвам итәргә тиеш. Ахырдан Рөстәм Миннеханов һәм Максим Акимов Сингапур премьер-министры Ли Сянь Лун белән очрашты. Монда Евразия икътисади берлеге белән Сингапур арасында ирекле сәүдә зонасын булдыру тәкъдимен карадылар. Араларны якынайтуда Татарстан да үз өлешен кертә алачак. Айзат Шаймарданов, Яңа Гасыр каналы. Бик Ватан сугышы ветеранын рәнҗитүчеләргә карата яңа җәза. Бүген Казанның авиатөзелеш районы башлыгына үз вазифаларын җиренә җиткереп башкармаганы өчен кисәтү ясалган. Бу хакта журналистларга Казан Кремлендә белдерделәр. Юрий Величко турындагы котышкыч хәбәр президентка да барып ирешә. Исегезгә төшерик, сугыш ветеранының бурычы өчен фатирында берничә тапкыр утны өзәләр һәм исемен хурлык тоттасына эләләр. Әлеге идарә компаниясе җитәкчесе эшеннән куылды. Моннан тыш район башлыгы Тимур Алибаев 92 яшьлек Юрий Величко гафу итенә һәм аның бурычларын да каплыйлар. Президент республики о ситуации было доложено. Татарстан президентына килеп чыккан хәл хакында шунда ук хәбәр ителде. Шулай ук нинди чаралар күрелүе турында да. Әлбәттә, без әлеге чиракны кытышкыч дип бәялибез. Бу бернинди әхлак нормаларына да сыймый. Рөстәм Нургалиевич бу факт буенча тикшерү уздырырга кушты. Куяргамы, куймаскамы Сарман районының Җәлил бистәсе халкы шундый сорау алдында кала. Район җитәкчелеге аларга фатирларына, шәхси җылыту казаннарына күчерергә тәкъдим итә. Җиһазны кичектереп түләү шарты белән куярга шандыралар. Монда төп мәсьәлә казаннарга күчү, коммуналь түләүләрне киметәчәк. Хәзер республика буенча 50 000 фатир шулай җылытыла. Бу көннәрдә Җәлилдә халык җыеннары да уза. Булачак программаның өстенлекләре белән кимчелекләрен дә сөйләшәләр. Һәр як фикрен исә Филүзә Хәмидуллина тыңлады. Мне уж 80 лет, я могу и забыть, и воды налить, и туда-сюда. Мария Михайлова бу йортта 1964 елдан бирле яши. Фатиры үзәкләштерелгән система аша җылытыла. Шәхси казаннарга күчергә кирәклеге турында ул күршесеннән ишеткән. Коммуналь түләүләр кими дисәләр дә газ җиһазын урнаштырырга әзер түгел. Нет. Юк, без картлар инде монда барсын да ватып бетерәләр, газны да гел карап торырга кирәк. Су салырга бездән булмас ул. Казаннарга күчү ихтималы турында сүз монда җәй башында чыган. Сәбәбе дә җитди. Бистәдәге котельне 1956 елгы җылылык челтәрләре 52% тузган. Тарифлар елдан ел орта. Бүгенге көндә и кайнар су, теплоснабжение тоже орта. Индивидуальный котел
түләү газга гына була. Күпме кеше яга, күпме шулай ук түли. Хәзер бистәдә атна сайын җыелышлар уза. Халыкка 2 контурлы казаннарның өстенлекләрен аңлаталар. Аларны борчыган төп сорау Казан үзе һаманы кую ничә сумга төшәчәк. 110 мең сумны һәркем дә түли алмаячак ди монда яшәүчеләр. Газлаштыру фонды аны 7 елга кичектереп түләү мөмкинлеген бирә. Пенсионерлар күп монда. Акчалары юк. Менә безнең күрше Әбит районы 12 мең пенсияла. Ипи белән шикәрдә утыра. Шул ук лоджия аркылы үткәрә кирәк була. Вентиляциялар дагын и каядыр җитәр җитмәс җирләре күп. Стройный мебель тоже. Безгә кирәк түгел шушы пар бирүгә без канәгать. Мин кирәк дип уйлыйм. Чөнки мин монда хәзер шушы бистәдә, шушы поселокта яшим 30 ел. Шуның 10-15 елын мин туңам. Туңып, җылы биргәнне көтәргәме, әллә газ казанын үзең теләгән вакытта кабызыргамы? Җәлил бистәсенең нефтчеләр урамындагы бер йортта яшәүчеләрнең шундый мөмкинлеге бар инде. Анда йорт тапшырганда ук 2 контурлы газ казаннары куелган була. Экономия 2 бүлмәле квартир шутласак, централизованное отоплениедә килә 5 мең, двухконтурное отоплениедә 2 мең. Менә 3 мең разница. Монда очрашулар әле тагын булачак. Соңыннан фатирларга килеп, һәркемнең фикерен өйрәнәчәкләр. Республикада 50 мең фатирга 2 контурлы шушы газ казаннары урнаштырылган инде. Мисал эзләп әллә ни ерак барасы да түгел. Урысу монда гына. Анда җирле ГРЭС ябылганнан соң йортларга менә шушы газ казаннарын урнаштырдылар. Әгәр дә 70% Җәлил халкы риза булса, бу программа бистәдә дә эшли башларга мөмкин. Сарман районыннан Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Түбән шәһәрендә җылылык сезоны аяныч башлана. Шинниклар урамы 81-нче йортта подъездларның берсендә торба шартлый. Бу хәл су челтәрен сынап караганда килеп чыга. Кайнар су фатирлардагы ремонтны да буза. Бер иротның тәне дә пешә. Ремонтны хәзер кем ясарга тиешлеген Нияз Рахман ачыкларга тырышты. Здесь все капает. Потолок подвесной, я не знаю, что там творится. Башка бүлмәләрдә дә шундый ук хәл. Обой куба идән кабара элмәле түшәм асылынган. Анна Гуриева фатирын хәзер күз яшьләрсез карый алмый. Аккан кайнар су әле күптән түгел генә ясалган ремонтны юкка чыгара. Я не знаю, что тут делать. Под линолеум вода. Мин хәзер нишләргә икәнен белмим. Бөтен җирдә су бит. Әле бу кайчан кибә, билгесез. Бу фатир гына түгел, хәзер йортның 12-нче подъезды 9-нчы кипкәнен күтәргә кирәк. Су 5-нче этаждан ага башлый. Яңа җыллык сезоны Шинников урамында да шулай башлана. Давали отопление, заполняли водой, видать. Җылылык биргәннәр безне бит кисәтмәделәр, нәтиҗәдә ул турба бәрде. Барысы да шушы турба шартлау аркасында килеп чыга диләр. Кайнар су төрле якка чәчери, хәтта аздан гына кечкенә баланы пешерми. Фатир хуҗалары сүзләренә караганда, җылы су кудыру турында идарә компаниясе алдан кисәтмәгән, эш барышын тиешле хезмәткәрләр контрольдә тотмый. Ремонтны нәкъ менә ЖКХ 11 оешмасы башкарырга тиеш диләр. ЖКХ сказали, что батарея... Торак коммуналь хуҗалык компаниясендә турба сезнең аркада шартлады дип хәбәр иттеләр. Имеш, бу батареяларны без карарга тиеш булганбыз. Узган елны бит слесарь килеп карады, бернинди хилафлыклар да тапмаган иде. Идарә итү компаниясе директоры белән элемтәгә чыгып булмады. Аның эш графигы тыгызды хезмәткәрләр. На данный момент его нет, он находится в административном департаменте на совещании. Хәзер Шинников урамы 81-нче йортта яшәүчеләргә юристлар салынган зыян күләмен ачыклау өчен бәйсез белгечләргә мөрәҗәгать итәргә киңәш бирә. Түбән Кама телевидениесе ярдәме белән Нияз Рахман, Яңа Гасыр каналы. Ул арада инде көннәрдә салкын айта. Татарстанда бүгін төнне кырау төшәчәк. Бу хакта гидрометеорология үзәге хәбәр итә. Әлеге мәгълүматка караганда, республиканың кайбер районнарында 21 төнне һәм 22 сентябрь иртәсендә туфракта 1 градуска кадәр салкын булачак. Көндез исә чагыштырмача җылы, температура 19 градуска кадәр күтәрелә. Йорт төзелгән, электр үткәргечләре юк. Казанның Салават күпре микрорайонындагы 2 йортны яңа подрядчы оешмалар әнә шундый хәлдә кабул итеп ала. Хәзер аларда кызу эш бара. Эшчеләр диварларны тигезли, вентиляция җиһазларын монтажлый һәм ут та кертә. 2 йортка 300-гә якын төзүче җәлеп ителгән. Фатир көтүчеләр ачкычларын кайчан кулга ала алачак? Шул хакта Руслан Хөснетдинов. Вот в таком виде мы приняли, значит, половину дома, это наличие штукатурки и стяжки пола. Шундый хәлдә кабул итеп алалар һәм эшкә тотыналар. Бу 11дә 5нче йорт, аны хәзер Народный дом оешмасы төзи. Башкарасы эштә моңарча эшләнгәнен дә төзәтәсе күп диләр. Ут кертәсе, ватык тәрәзәләрне һәм балкон ишекләрен алыштырасы, кайбер бүлмәләрдәге диварларны тигезләргә кирәк. Монысы исә инде беренче подъезд. Хәзерге вакытта биредә эшләр, домофон, интернет, телевидение һәм әлбәттә инде җылылык челтәрләрен уздыралар. Якынча бу эшләр бер ай эчендә төгәлләнергә тиеш. Шуннан соң гына эшләр идәннәрне тигезләячәк.
4 подъездлы йортта 200 төзүче, берәүләр асфальт салса, икенчеләр бина эчендә. Иң мөһиме тышкы эшләрне салкыннар башланганчы төгәлләргә шандыралар, аннары җылы җибәреп карыячаклар. Некоторое время на доме работа не выполнялась. Бер ара йортта бөтенләй бернинди эшләр башкарылмады, шуңа да биредә кимчелекләр бар. Хәзер әлеге хилафлыкларны бетерү буенча эш алып барыла. 11дә беренче йортка эләгеп булмады, биредә эшләр күпкә азрак күренә, гәрчә ул күршесенә караганда күпкә әзеррәк булса да, дәүләт торак фонды мәгълүматы буенча монда да кайбер фатирларда электр үткәргечләр белән проблема килеп чыга. Эшләр катлауларының сәбәбе диварлар электр үткәргечләр уздырылмыйча гына тигезләнгән. Шуңа да ут чыбыклары булмаганлыктан Строитель плюс подрядчы оешмасы вәкилләренә дә стеналарын яңадан ватарга туры килә. Ике йортны да моңа кадәр ПСО Казан оешмасы төзегән, ни өчен мондай хилафлыклар җибәрелә? Бу сорауларны оешмага юллады, хатны монда кабул итеп алдылар, әмма әлегә җавап килмәде. Салават күперенең 11дә 5нче йорты исә киләсе елның 30 мартында кулланылышка тапшырылырга мөмкин. Бүген төзүчеләр шундый вакыт билгеләде. Руслан Хусайнов, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Олы тормышка беренче адымнар ятимнәр йортында тәрбияләнүче балалар республиканың төрле оешмаларында эшләп тәҗрибә туплый башлады. Бу Татарстанда яңа проект. Казан белән Алабугадан 24 ятим бала инде төрле урыннарда эшләп тә караган, нәрсәгә өйрәнүләрен алар Фәйрүзә Мәҗитова да сөйләде. Я научилась поработать в программе 1С, работать с документами. Камилә бу ел җәй кадрлар бүлеге хезмәткәре булып 1 ай эшли. Аңа 17 яшь. Ятимнәр йортында соңгы елын яши. Икенче елга мөстәкыйль тормыш башлаячак. Мне понравилось. Миңа ошады, кызык эш, тик компьютер белән эшләү бик җиңел түгел, минем холкыма туры килмәгән эш икәненә дә төшендем. Эшнең үзләренә туры килеп килмәвен инде 8 бала тикшергән. Төрле оешмаларда кемдер рәсми хатлар язган, кемдер документ тутырган, компьютер программаларында үзләштергәннәр. Хезмәт хакына өстәп 1275 сум күләмендә матди ярдәм дә күрсәтелгән. Бу алар өчен акча эшләүдә тәҗрибә туплау гына да түгел, коллективка яраклашу өчен бер сынау булган. Мастер-класслар үттеләр, төрле һөнәрләргә өйрәнделәр. Без алар белән төрле Казанның төрле организацияларына бардык, заводларга бардык, типографиягә, музейларга бардык. Һәм бүгенге көндә без алар җәй көне кайбер организацияларда үзләренең беренче эш тәҗрибәләрен туплый алдылар. Ят коллективта эшли башлаучы балалар өлкәннәрдән ояла, башлап сүз кушарга курыккан. Әлеге проблемаларны хәл итәргә психологлар да булыша. Белгечләр ятимнәр йортында тәрбияләнгән балаларның җәмгыятькә начар яраклашкан дип саный. Алар үз мөмкинлекләрен дөрес бияләми. Эш хакына таләпләре дә югары. Бу өйрәнүләр ятим балаларның ихтыяҗын күзалларга мөмкинлек биргән. Проект Россия президенты гранты хисабына тормышка ашырыла. Фәрүзә Мәҗитова, Рамил Шәйдуллин, Александр Ламанов, Яңа гасыр каналы. Сез хәбәрләр программасын карыйсыз алдагы минутларда. Хезмәттә дә, спортта да иң алдынгысы. Мин бик горырлым. Заводта эшләп 46 ел буе булуыма. Авиация заводының элеккеге инженеры Мәхмүд Шакиров ничек 75 яшендә дә спортта рекордлар куя. Айгөл Бәдретдинова күреп кайтты. Руль артында узган дәрес. Әзерләнек дисәк була. Дулкынландыргыч. Яшьләр автомобиль белән ничек идарә итә? Илдар Сафиуллин күреп кайтты. Ярты гасырлык вуз бүген Казан дәүләт энергетика университеты 50 еллык юбилеен билгеләп үтте. Шул уңайдан монда яңа технопарк ачылды. Хәзер студентлар галимнәр белән бергәләп инновацияле технологияләр уйлап табачак. Татарстан икътисадына нинди кадрлар кирәк һәм аларны әзерләү өчен нинди шартлар булдырыла? Бу хакта Айза Шаймарданов. Энергетика университеты студентларыннан энергия ташып тора. Кунакларны алар биеп, сикереп каршы алды. Казан дәүләт энергетика университеты үзенең 50 еллык тарихы эчендә төрле чорлар аша узды. Татарстанда узны әле 30нчы елларда булдырырга теләгәннәр, ләкин бары 1968 елда гына Мәскәү энергетика институтының филиалы булып ачыла һәм 1999 елда мөстәкыйль уку йорты булып оеша. 480 укытучы һәм 10 мең чамасы студент. Тулай торак уку йорты белән янәшәдә генә. Бүлмәдә кеше яшәйбез, кухня бар һәм яна мебельләр. Студентлар 21 белгечлек буенча укый алалар. Практикада компьютерда программалар язабыз, лабораторный эш ясыйбыз анда. Үзебез программалар уйлыйбыз нинди була. Фән белән практиканы бергә алып барыр өчен хәзер өстәмә мөмкинлек бар. Университет 50 еллык юбилеена технопарк ачты. Монда Россия чит-илләрдән резидентлар лабораторияларда инновацион эшләмәләр уйлап таба. Хөкүмәт рәисе Алексей Песошин төймәгә басып технопарк ачык дип игълан итте.
Технопаркта инде 12 резидент эшли. Монда электроскилл, данфус укыту класслары, инженеринг үзәге. Университет хәзер мәктәпләр белән дә элемтә булдыра. Безнең галимнәр эшмәкәрләр белән бергә яңа технологиялар, инновацион продуктлар ясаячак. Ул Татарстанның үсеше өчен эшләячәк. Технопарк һәркем өчен дә ачык. Татарстанның социаль-икътисади үсешенә Казан энергетик университеты һаман зур өлеш кертә. Зур предприятиеләрдә вузны тәмамлаучылар эшли. Татарстан хөкүмәте дә уку йорты эшен югары бәяләде. Университет, как и прежде, является флагманом системы подготовки высококвалифицированных специалистов для энергетической и других отраслей экономики России. Алда зур планнар. Хәзер Казан дәүләт энергетик университеты тагын яңа лабораториялар булдырырга теләй. Һәм инде 4нче тулай торак бинасын төзергә дә кирешкәннәр. Айза Шаймарданов, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Бердәм Россия партиясе рәисенең Татарстандагы иҗтимагый кабул итү бүлмәсе эшли башлауга 10 ел тулды. Шул вакыт эчендә монда 21 меңнән артык кеше мөрәҗәгать иткән. Иң яхшы килүчеләр 56 яшьтән өлкәнрәк пенсионерлар, аларны торак белән тәэмин итү, коммуналь хуҗалык, халыкның социаль яклау мәсьәләләре борчый. Халыкның сиясәт, финанс-икътисад, шулай ук мәдәният, спорт һәм туризм проблемалары белән кызыксынуы да арткан. Бу үзәктә исә Дәүләт Советы депутатлары 4 мең ярымнан артык, Казан шәһәре думасы депутатлары 600 ләп кешене кабул иткән. Радует то, что люди с больными вопросами, с наболевшими вопросами обращаются к нам. И надо сказать, что содействие в их решении, консультации, конкретную помощь все больше и больше людей получают от наших специалистов, от сидящих практически в этом зале наших сотрудников. Аның турында ут кеше дип әйтәләр. 75 яшендә Татарстан гына түгел, Россия һәм чит илнең җиңел атлетика ярышларыннан чемпион булып кайта ул. Казанда гомер итүче тыңгысы спортчы Мәхмүд Шакиров 46 ел гомерен Казан авиация заводына багышлый һәм бөтен завод хезмәткәрләрен чаңгыга бастырып йөгерергә дә өйрәтә. 4 ел эчендә генә 4 спорт остасы әзерли ул. Авиация сәнәгатенең чемпионы хакында Айгөл Бәдретдинова. Башта 2 километрдан алып 5 километрга чакны җигрәм. Аннан соң төрле упражнениялар ясыйм. Мәхмүд Шакировның һәр иртәсе шулай башлана. Татарстанның җиңел атлетика ветераннары рәисе бала чактан йөгерә башлап, әлеге шөгыльгә 46 ел эшләгән заводтагы хезмәткәрләрен дә җәлеп итә. 1964 елны заводка эшкә килгәч, бу идея белән спорт клуб рәисенә менгәне әле дә исендә. О, әйтәсең, факультет физурга булдым дип, әйене әйтәм. Вот безнең тренер юк хәзер. Ул китте, улица 26-нчы мәктәпкә дә Виктор Дорофеевич өйрәтте. Менә сез и тренер общественником булырсыз ди. Шуннан бирле Мәхмүд Шакиров 4 спорт остасы, 7 кандидат, 58 беренче дәрәҗәдәге спортчы әзерли. 80нче елгы Мәскәү Олимпиадасында трасса рекорды куя. Ветераннар хәрәкәтенә кушылып, Россия чемпионатларынан 27 мәртәбә җиңүче булып кайта. Күптән түгел Франциядәге Европа ярышларының алтын призеры була. Ту-160 дигән самолет. Заводта әйдәп баручы инженер буларак Мәхмүд Шакиров барлык төрдәге самолетларны сынап карауда катнаша. Ул анда алыштыргысыз инженер да, активист та, оештыручы да барысын өлгерә. Мин бик горжман. Ул заводта эшләп, ул заводның коллективында 46 ел буе булуыма. Ул минем мәңгелек, как говорится, истә. Махмуд Шакирович — это люди огонь. Ул ут кеше, үзе дә янып тора, кешеләрне дә илһамландыра. Безнең яшь хезмәткәрләребез өчен ул үрнәк шәхес. Заводка инженер булып килеп, ул бер юлы 2 хезмәтне дә бер дәрәҗәдә уңышлы алып барды. Һәм бу хезмәтен дәвам итә. Бу көннәрдә генә авиация заводының слесарь җыючысы 53 яшьлек Виктор Арсентьев та Россия чемпионатыннан җиңү белән кайта. Ул да Мәхмүд Шакировның укучысы. Айгөл Бәдретдинова, Андрей Сентальцев, Яңа Гасыр каналы. Яшьләр бүген үзен башка да санап карады. Юлда йөрү культурасы, кагыйдәләрне төгәл үтәү һәм кеше гомере өчен җаваплылык. Казанда автосессия республика конкурсының финалы үтте. Монда студентлар машинаны оста йөртүдә өйрәнә. Техника төрле булса да, таләпләр бер үк. Иртәгә руль артына кемнәр утырачагын Илдар Сафиуллин күреп кайтты. Рульда яшьләр икәне әллә каян күренеп тора. Старттан кузгалганда ук машина тәгәрмәче асфальтны кыздырып кузгалып китә. Монда минутлар гына түгел, хәтта секундлар да исәпләнә. Шулай да конкурсның төп асылы зур тизлек түгел, осталыкта җиңүчеләрне ачыклау. Баулы районы егете Азамат бу чарада иң беренче чыгыш ясый. Читтән игътибар зур булганга дулкынлану да көчле ди. Знакарны подаданы нарушать мисыңны йөрсәң, берәү булмаячак. Студентлар арасындагы автосессия конкурсының финалында 20 районнан 70-нән артык катнашучы. Оештыручыларның максаты аларда яшьтән үк юлда йөрү культурасын аңлату. Этот конкурс
Әлеге конкурсны без 2010 елда оештырдык, 2011 елдан ул республика күләмендә уза башлады. Быел инде 8-нче тапкыр үтә. Бер карасаң, озак вакыт та түгел, чараның әһәмияте бик зур. Монда үз районнарында җиңү яулаучылар җыелган. Бормалы юлны үтәргә, артка хәрәкәт итәргә һәм вакыт буенча да калышмаска кирәк. Тырышып әзерләнек дисәк була. Бик дулкынландыргыч. Юллар бик тар, дулкынлану зур, куркыта. Һәркемнең ничек йөрүен инспекторлар күзәтә. Хата ясасаң, җиңүгә өмет кими. Юлдагы ялгышлык тагын да аянычрак булырга мөмкин. Задачами данного конкурса является... Әлеге чараның максаты юлда йөрү кагыйдәләре буенча белемнәрне ныгыту. Конкурсның таләпләре буенча катнашучы студент булырга тиеш, машина йөртү таныклыгы кирәк. Инде җиңүчене осталык хәл итә. Илдар Сафиуллин, Марат Сәйдгәрәев, Яңа гасыр каналы. Программасын киңәйттеләр, катнашучылар саны арткан. Башкаланың Мөхәммәдия мәдрәсәсендә 7-нче Якупов укулары узды. Моңа кадәр чара Россия Ислам университеты бинасында оештырыла иде. Әмма соңгы елларда мәдрәсәгә күчерделәр. Ни өчен бу урын лаеклырак дип табылган? Җыеннан Рази Гыймаев. Күнегелгән кул чабулар юк, әмма моңа карап мәдрәсәдәге тантана мәртәбәсен югалтмый. Республика мөселман укыйртлары шәкертләренә мөфти стипендияларын тапшырдылар. Таян Аллага әдәби бәйгесе җиңүчеләре дә котлана. Бүген дә шәкертләр Вәлиулла хәзрәт Якупов тәҗрибәсенә таянып белем ала. Үзем Вәлиулла хәзрәттә башладым. Беренче дин җулымны. Ул безне иң беренче мәдрәсәгә кабул итте, имтиханнар кабул итте. Безнең библиотекада Вәлиулла хәзрәтнең китаплары тора, һәм шәкертләребез аны алып куллана. Бүген аны мәгърифәтче дип тә зурлыйлар. Инде укулар урынына Мөхәммәдия мәдрәсәсе очраклы сайланмый. Вәлиулла хәзрәт шушы Мөхәммәдия мәдрәсәсенең яңа тарихына нигез салучы булып тора. Беренче тапкыр ул Россия Ислам университеты биналары эчендә үтте, һәм без аны инде бу бинага сорап алдык. Хәзер урыны даими булыр дип ышандыра оештыручылар. Мәдрәсә бүген дә үз кыйбласына тугрылыклы кала, эчтәлеге белән бизәлеше дә тәңгәл. Әйтик, сыйныф бүлмәләре артык заманча итеп үзгәртелми. Хәтта үзәк җылыту системасы булса да мич сүтелмәгән. Нәкъ шушы кирпечләр кебек ныклы Вәлиулла хәзрәтнең мирасын да ел саен барлап торалар. Динебезнең традицияларын бүгенге көндәге безнең чынбарлыгыбыз белән баглауны булдыра алган кешеләрнең берсе. Бу укуларда 80-нан артык кеше Вәлиулла хәзрәтне искә дә алып, рухына дугада кылып кайттылар. Рази Гыймаев, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. Алар яңа сезонны яңа җитәкче һәм премьералар белән каршылый. Габдулла Кариев исемендәге Татар дәүләт яшь тамашачы театры быел яшь режиссерлардан Юлдаш юлы билгеләре илендә һәм ут чәчәге спектакльләрен тәкъдим итәчәк. Тамашачыны җәлеп итү максатыннан конкурсларда оештырылачак ди. Җитәкчелек 30 еллык тарихы булган Кариев театры быел эксперименталь тамашаларга бай булачак. 4 октябрьдә ачылачак яңа сезонда театрның юбилеенда билгеләп үтәләр. Зиннур Хөснияр, сәхнә журналының баш мөхәррире, безгә бик тиз арада «Ут чәчәге» исемле мелодрама язды. Бик үзенчәлекле мелодрама. Аның 3 варианты эшләнелде. Бу шул кадәр авыр булды. 3 вариант эшләнелде. Һәм 26 октябрьдә бу сезонның беренче премьерасы «Ут чәчәге». Татарстанлар соңгы елларда кабакны яратып үстерә башлаган. Балык Бистәсе районы Тәберде Шаулысы авылында яшәүче Сәхәповлар бакчасында бер яшелчәнең авырлыгы 46 килограммга җиткән. 46 килограмм. Гаилә башлыгы кабаклар турында бик илһамланып сөйли. Кайсы гына яшелчәне утыртсаң да, аны үстергәндә тырышлык куярга кирәк. Айрым сортлар да эзләп тилмерми ялар. Таныйбыздан бу кабаклар малларга ашатырга инде, үзебезгә ашарга. Кабак белән тукланган сөтле бикәнең дә сөте тәмлерәк, хуш ислерәк була. Ул А витаминына бай, үгезләрнең дә итләре башкарак ди Равил әфәнде. Айрым сортлап ниткән юк, елда менә шул үзебез әзерләп, үзебез ырлыгын алып, үзебез үстерәбез. Кабак бик бәрәкәтле яшелчә. Хуҗабикә дә иптәшеннән калышмый, кичке ашка бәлеш сала. Кабактан камыр ризыкларын, төрле кайнатмаларны бик яратып әзерли ул. Кабакны ел сайын төшерәбез, үстерәбез. Кабак ул бик файдалы, организм өчен дә, мал өчен дә. Кабак нәрсә генә пешерсәң дә, кабакныкы икенче төрле тәме. Диләрә ханым бакчадагы һәр агач, һәр яшелчә, үләннәр турында озаклап сөйли ала. Ялгыш тишелгән, кеше үстергәнгә үстерәм дигән нәрсә юк аларда. Бигрәк тә кабак төп ризык. Саклыйбыз без аны. Кыш яңа елдан соң инде турап куя морозилкага. Шунда суыткычта саклыйбыз. Суыткычтан алам да, туз белән генә уам да, шуны салып пирог итеп пешерәм. Гади кабак турында да яратып сөйләгән Сәхәповлар киләсе елга да рекорд куярга ниятли. 46 килограммны кабаклар тагын да илһамландырып җибәргән күрәмсең. Балык Бистәсе районыннан Гүзәл Әлимова, Рамилә Ибатуллина, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы.
Бүгінгі менә шулар еді, уңышлар сезге. Болгар радиосы тәкъдим итә. Үткәннәр сагындыра концертының дәвамы. Театральләштерелгән тамашага сез дә рәхим итегез. 6 октябрь пирамида. Башлана 18 сәгатьтә. Ришат Тухватуллин 30 төтен дигән яңа концерт программасы белән сезнең төбәктә 30 сентябрь, 1, 2, 3 октябрь Йорчаллы, 6 Самара, 7 Тольятти, 8 Дмитровград, 9 Ульяновск, 12, 13, 14, 15 октябрь Казан, 17, 18 Буа, 19 Опас, 20 Кузнецк, 24 Сызрань, 25 Саратов, 27 Саранск. Яшикләве 6+. Татарстанда 6 ел сайын уздырыла торган Ачык Республика телевизион эшләүче эшләрнең «Наше время безнең заман» иҗат фестиваленә старт бирелде. Катнашу шартларын bzzm.ru сайтында белә аласыз. Татарстан Поршов, Мәскәү егетләре сезнең шәһәрдә. 2 йөрәк дигән лазер шоу программалары белән Айрат Сафер һәм DJ Радик. Син моны күрергә тиеш. Мизерный расход, огромный багажник, увеличенный дорожный просвет. Все это в японском Datsun за 359 тысяч рублей. Марка Datsun 4 пятерки, 3 семерки. Белкада рус сезоны. Россиядә тегелгән тун, пәлтә, курткаларга зур ташламалар. Үзебезнекен сайла. Белка, Татарстан 7. Мы разогнали выгоды на максимум. В марке Nissan на Чуйкова Qashqai и X-Trail со скидкой до 350 тысяч рублей. Звони 4 пятерки, 3 единицы. Я пришел к тебе с приветом рассказать, что солнце встало. Ну а мог прийти с подарком, ведь в Фармленде их немало. Этой осенью в аптеках Фармленд рекордный урожай подарков. Покупай дешевле, получай подарки. Я пришел к тебе с презентом. Сразу видно. Из Фармленда. Новая Лада Гранта держит слово. Где живут деньги? Наши? В «Зените». Вклад в «Зените» в банке Дивон Кредит. До 7% годовых. Успейте открыть до 31 октября 2018 года. В клинике Медел уникальное лечение болей в спине и межпозвоночной грыжи. В клинике Медел уникальное лечение болей в спине и межпозвоночной грыжи. Болгар радиосы тәкъдим итә. Үткәннәр сагындыра. Дәвамы. Катнашалар: Зәйнәп Фәрхетдинова, Закир Шахбан, Зөһрә Шәрифуллина, Фердинанд Саляхов, Филис Пахиров, Зөлфия Минхаҗева, Зинира һәм Ризат Рамазановлар һәм татар эстрадасының популяр җырчылары. 6 октябрь пирамида. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда һава торышы. Сыйфатлы һәм арзан шкаф клуб әтелисезме? Данил Мастер моны чынга ашырыр. Сентябрь аенда 20% ташлама белән заказ бирергә ашыгыз. Данил Мастер, Казан Восстание урамы 23-нче йорт. Телефон 267-166. Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча көн якын чыгышта. Бөгелмә баулы осна кайда кояшлы булачак, 15 градус җылы. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама Актанышлы бугада кояшлы һәм ямчымсыз, температура 16 градус. Төньякта Минзәле, Әгәрҗе Менделеевскида аяз, ямчымнар көтелми, 16 градуска кадәр җылы булачак. Төньяк батышта Орча, Кукмара Балдашта алмашынучан болытлы һава, температура 16 градус. Болгар, Бош, Чүпрәледә сүрән көн көтелә, ямчымнар булмый, 17 градус җылы. Үзәктә Чиста, Нурлат, Аксубайда озучан болытлы һава, ямчымсыз, температура 16 градус. Алда көннәрдә бераз җылыта, ямчымнар көтелми. Сезнең өчен тагын бер файдалы мәгълүмат. Тапшыруны иганәчесе Фармтек клиникасы. Термекс Израиль аппаратында авыртусыз һәм операциясыз Европа стандартлары буенча аденома белән простатитны дәвалау. Казандагы телефон 292 66 77. Клиника Фармте. Радиоволновое лечение аденомы и простатита на израильском аппарате Термекс. Без боли, без операции. 292 66 77.
Башкалабыз Казанда да булытлы һава көтелә, яңгырлар булмый. 16 градустан 18 градуска кадәр җыла. Көнбатыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы Төркемеш баганасының 755 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 73%. Магнит дулкыны көтелми. Әлегә менә шулар сезнең һава торышы белән Альбина Шахапова таныштырды. Кәйфләрегез һәрчә күтәренке булсын. Сау булыгыз.